Қазан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Сіз Татарстан радиосының якшәмбе тапшыруларын тыңлайсыз. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры артистлары башкаруында Галиәскәр Камалның «Банкрот» исемле пьесасы буенча эшләнгән радиоспектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Хәзер аның беренче өлеше яңгырар. Спектакльнең режиссеры Хөсәен Уразиков. Рольләрне башкаралар: Сиражетдин Туктагаев, сәүдәгәр; Рафхат Бикшәнтай; Гөлҗиһан, Сиражетдинның хатыны, Рәшидә Җиһаншина; Җамалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Гали Надрюков; Камалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Газиз Зиятдинов; Хадиша, Сиражетдиннарга белеш тол хатын, Клара Газиз; Нагыймә, имтом итеп бирүче карчык, Галия Нигъмәтуллина; туганым, Гөлҗиһанга кардәш тиешле кешесе, Вера Минкина; Гарифә, Мәликә, кунаклар Гөлсем Исәнгулова белән Рауза Ахмирова; Мөхәммәтҗан, кибетче, Ринат Таҗетдин; Закир, кибетче, артист Дамир Хайруллин; Гарафи, Сиражетдинның юлдашы, Габдулла Фатхуллин; Гайни Җамал, Флора Хамитова; Василий Дмитриевич, беренче доверенный, Делюс Ильясов; икенче доверенный, Асхар Шакир; өченче доверенный, Бары Ашрапов; доктор, артист Вакил Закиров; кучер, артист Дамир Хайруллин; асрау, Рауза Хайретдинова. Спектакль магнитофон тасмасына 1964 елның декабрендә язып алынган. Пәрдә. Сиражетдин Туктагаевның йорты. Яхшы итеп җыштырылган байсымак бер өй. Сул якта контора өстәле, аның янында бер шкаф, уң тарафтан диван, өстәл, креслолар. Стена буенда урындыклар, көзгеләр, ике тарафтан ике түрдә ишекләр, ике як янда тәрәзәләр. Пәрдә ачылганда сәхнәдә бер кеше дә юк. Бераздан бик кызуланып, Сиражетдин кайтып керә. Бик яхшы булды әле. Бер кеше дә юк икән. Бер дә шауламы? Эшләрнең һәммәсе дә минем файдага баралар әле. Менә бүген дә бик шәп хәбәрләр язганнар. Әштриханнан менеп килә торган Кавказ Меркурий пароходының беренче классында килә торган юлчы Тарабаров исемле бер бай стена башына бик яхшы киенгән бер кеше белән белешләнгән дигән. Аның белән берничә мәртәбәләр чәйләр эчеп һәм бергә ашап килгәннәр. Кич белән чәй эчкән вакытта теге кеше Тарабаровның стаканына йоклата торган дару салып эчерткән дигән. Тарабаровның хушы китеп йоклагач, янында алып бара торган 15,000 сум акчасын алып, өстеннән каютын бикләп, үзе бер пристанда төшеп калган дигән. Шәп иткән бит, ә? Тарабаров йоклаган дигән. Йоклаган, шул йоклаган.
Бигрәк аңгыра нәрсә икән. Соң хәзерге заманда шул кадәр күп акчаны үзе белән бергә юлга алып чыгарга ярыймы соң? Юллар нәрсә? Аны алдан сандыкка салып, кылыдавайга бикләп киткән булсаң, бер дә югалмас иде. Юлар икән шул. Юларны чәчеп үстермиләр аны, үсә. Ярый, бик шәп булды әле. Бу да бик шәп. Үзебезчә газетлар чыгуның файдасын бик ук күрдем. Менә алар монда никадәр. Буларның һәммәсендә дә шундый хәбәрләр булып ята. Миларның монда талаучылары бер дә тотылмаганнарын гына сайлап җыеп куйдым. Мине талыйсылар да юк, һәм минем үз янымда акча йөртәсем дә юк. Барыгыз әле, сез шунда ятып торыгыз. Сез минем өчен бик кадерле нәрсәләр. Сез миңа никадәр зур хакыл бирдегез. Сез биргән хакылны шайтан үзе дә эзләп таба алмас. Кара киегенә, турдан-туры гына зарар иттем. Кешесендә алачакларым бик күп китте. Фәлән дип кенә шартлап булмый. Алай итеп кенә Мәскәүләргә сумына 10-15 тиен генә биреп булмый. Аның монысы да беткән, ышанмыйлар да. Булай булганда. Үзләрендә күзләре акайыр. Ярар. Булай вакыт уздырып, озаклап торырга ярамый. Тизрәк банкага барырга кирәк. Сираҗетдин шкаф астыннан бер кечкенә саквояжны чыгара һәм аңа берничә төргәк кәгазьләрне сала. Барыгыз, сез шунда ятып торыгыз. Сезнең һәр берегез 500 сумнан барысы 49,000 тәңкә акча ди. Инде вакыт җитә. Сәгать 11 булган. Озакламый поездга төшәргә вакыт җитә. Сиңа әйтәм, кая син? Гөлҗиһан! Бирек килә, Гөлҗиһан! Кем бар анда? Әллә түгел мине? Кайда? Син кайттың дамыни? Сиңа юлга булыр дип теге якта кәтитләр пешереп торады. Мин хәзер банкага барам. Аннан акча алып кайтам. Ярый. Поездга төшәргә вакыт җитә. Син нәрсәләрне тизрәк хәзерләп куй инде. Хәзерлә дип инде мин әллә нәрсәләр хәзерләмәдем. Сиңа юлга булыр дип ик алма бәлше. Бер табак сумса, бер тавык кәдиясе 2 чебеш кыздырдым. Аны соң менә тагын кәттитләр хәзерләп шулар җитәр бит инде. Ярар, җитәр. Камганны онытма. Югыйсә юлда бик уңайсыз була. Ярар. Аннан соң теге Бухар намазлыгында кой. Ярар. Намазлык дигәч кенә хәтеремә төште. Кара әле. Анда сиңа ничә пар күлмәгештан кирәк булыр икән соң? Мин анда бик зактым. Кой шуна бер икене. Мин 3 пар күлмәк, 2 сөлге, 1 тастымал, 1 эскәтер, 3 аяк шылгау куйдым. Шулар җитә бит инде. Ярар, җитәр. Ләкин тизрәк хәзерлә. Мин хәзер кайтам. Мин кайтуга һәммә нәрсә хәзер булып тора. Ярар. Сираҗетдин бер кечкенә дәфтәрне тартмадан ала да, кесәсенә салып, өстенә киенә дә икенче саквояжны алып чыга башлый. Кара әле сиңа әйтәм, берәр калай савыт белән вареньеда куйым микән? Менә анысы булмаса ярар. Ярар. Закир, кая әйдә? Атын чыгартыр. Закир! Ай, хәтеремнән дә чыккан. Кара әле сиңа әйтәм, туктале. Кирпәлен кайсын куйым, зурысымны, кичкенәсемне? Адьял куйыммы, юрганмы? Ишетмәде. Ярар инде. Алла. Әле үзеннән сорап калырга кирәк. Мәскәү өстендә 1-2 табынга булса хатыннар уздырып алырга. Инде мәҗлес уздырмаганга әллә никадәр булды. Мәкәрҗәсеннән бире 1 табын мәҗлес уздырганыбыз юк. Гимран Хаҗи Газизә сәнә Мәскәү өстендә 8 табын хатыннар уздырды. Безнекенең һаман ужуы җитми, уздырсың әле ди. Мәскәүдән дә әйбер кара бик арзан була икән. Бер көнне дә Гимран Хаҗи Газизәсенә 250 тәңкәгә шул кадәр матур пар алтын беләзек алып кайткан инде, менә күрсәң исең акылың китәр. Җылык итеп тора. Мин дә
үзенә берәр брошка алып кайтырга кушырмын әле. Ой Алла, Хәдичә астай килә түгелме соң? Әйдә Хәдичә астай, әйдә Хәдичә астай күрдәс, кайсы яктан сине җилләр ташлады? Әйтүең, нитүең юк. Синең Сираҗетдин Мәскәүгә бара икән. Әйе шул. Хәзер вокзалга төшә дип ашыгып йөри. Мин дә шуны ишетеп, китеп-нитеп бармасын дип ашыга-ашыга килдем. Әйтеп җибәрәсе йомышым бар иде. Нинди йомыш ул? Нинди йомыш дип инде, әллә нинди зур йомыш түгел. Без Мәргүбәнең кызы Фатиманы кияүгә бирмәкче булабыз. Шулаймы? Мин дә әле кайткач туйлары буласы. Хәерле сәгатә булсын. Шуңа бер пар чиккән өстәз кәтере, 4 намазлык, аннан соң берничә пар аяк чолгаулары кирәк буласы иде. Шуларны барган юлы Сираҗетдин Мәскәүдән алып кайтып бирмәс микән дип дигән иде. Алып кайтыр Хәдичә астай, нишләп алып кайтмасын? Бик авыр хезмәт түгел бит ул. Зинһар инде. Алайса бер юлга гына сүз тыңлап, шуларны алып кайтып бирсен инде. Алып кайтыр. Менә шуңа дип 50 тәңкә акча да алып килгән идем. Җитмәсе булса тагын үз янынан бераз кушып булса да, алып кайта күрсен инде, яме. Кайткач исәпләшербез. Зинһар инде, яхшыны ала күрсен, кеше арасында оятка калырлык була күрмәсен. Шулай Хәдичә астай, шулай. Безнең үзебезнең барып алырга иратыбыз да юк. Әле инде алтын сәгатьне дә моннан гына алмакчы булдык. Ярар, әйтермен Хәдичә астай, әйтермен. Ой Алла, нәрсәләр алып кайтырга дигәнеңә Хәдичә астай? Нәрсәләр икән менә яздырып алып килгән идем. Ярар Хәдичә астай, ярар, әйтермен Алла бирсә. Зинһар инде алып кайта күрсен инде. Оныта гына күрмәсен инде. Хәдичә астай алып кайтыр Алла бирсә. Хуш Гөлҗиһан, сәламәт булып торыгыз. Хуш. Ярый, хуш Хәдичә астай. Син дә утыр дип кыстай алмыйм инде. Үзе вокзалга төшә дип бик кызуланып йөри. Юк, кирәк түгел, юк сүзен сөйли күрмә, утырган вакытта булыр әле. Мәскәүсендә Алла боерса, үзең рәхим ит. Ярый, хуш Гөлҗиһан. Үзең килеп утыр Хәдичә астай, Фатимага сәлам әйт, бик зур башларга торасыз, хәерле сәгатьтә булыр инде. Хәмдия. Хәдичә астай узат. Уф Алла. Намазлык димәктән үземнең дә хәтеремә төшми тора икән әле. Үзебез өчен дә 1-2 чиккән пыстау искәтер алып кайтырга кушыйм. Bir künlerde Мәңгәр Юсуфларына ишек шаршауларын күреп менә исем агылып китте инде. Мәскәүдән алып кайтканнар ди. Бөтенләй менә алтынланган нәрсә шикелле җылык итеп тора. Ул кнәфиләрен, урындыкларын күрсәң, исең китер. Һәммәсен бер ыштан хәзерләгәннәр. Бер көн үзенә әйткән идем, без дә шундыйны алыйк дип, тукта байык әле, байгач та алып кайтырмын ди. Без кайчан байырбыз әле? Байганны көтеп торсаң, ул вакыттагын әллә нинди матурлары килеп чыгар әле аның. Абыстай, Нәгыймә абыстай килгән. Чыгып керсен әле ди. Ярар, хәзер чыга дигән бар. Мәскәү өстендә тамыр кайнатырып эчә торган гадәтем бар иде, шуны кайнатырга дип килгәндер әле. Һәммәсе дә мин теләгәнчә булды. Барысына да 500 сумлык акча бар. Андый акчалар нишкә кирәк соң алар диләр. Акчаны үзем белән алып барам. Шуның өчен кирәк дигән булам. Федор Иванович әйтә. Ай, Сираҗетдин Гыйлаҗетдинович, хата кыласың икән. Хәзерге заманда акчаны үзең белән йөртү апасны бит. Пироват белән җибәрергә кирәк ди. Ничава, мин әйтәм, Алла кушмаган эш булмас дим. Мин бит мөселман кеше. Һәм мөселман кеше ул анда юк барып эштән курыкмый. Миңа нигә куркырга? Аны кладовойдагы тимер сандыктан килеп кем урый ала? Әйдәгез әле, әйдәгез сез акчалар. Мин кайтканчы кладовойда бик һәйбәтләп, тынычлап кына ятып торыгыз әле. Эшне төзәтергә сез бәлки артыгы белән җитеп торарсыз. Нәгыймә карчык белән Гөлҗиһан керә.
Мен Гүлжихан Сиражиддинді кеткен деп білгенім. Ялғыш кездерек келгенмін екен. Келсең соң, сен аңардан қаша тұрған кіші өлі бетіне қимастай? Ешо қызым, Сиражиддин менің өз балам шекілді кіші. Рахмет енді аңа, мені бірді қатырымнан шығармай, закатымнан да, нәзім ниязларымнан да бір уақытта да құрық қалдырмай. Өткел Мәскәуге баруында да, мәәби, Хужа Бахауттың рухына бағышлап дұға қылышың деп 50 тиын күміш ақша беріп кеткен. Шулайды. Жылыйдыға қылдым. Рахмет яусын енді аңар. Дәулетінің дүниеге ақирет игілігін көрсін. Менің кібік ятем қашықларını зұрлаған үшін Аллах Тағала оның ұзын зұрласын. Амин. Қызым, енді садақа берді дегешті, мен аны бұлайғына айтуым. Сен тағы бұл жолы да садақа үміт етіп келген екен деп ойлай көрме. Оннан айтуым түгел. Мұңар қадар бергенлеріңді Аллах Тағала өзі қабыл етсін. Абыстай, теге шыбышланы қойсы керзінкеге солырға деген едің әлі? Қойсы керзінкеге болсын. Қопқашы түгерек керзінкеге деп айттым бит. Әйткен емішіні құлақлардан тыңламилардан насыл милері шерген тауық шүкірті кейбілер. Тоқта! Абзаңа күлмегі станар салдың әлі? Yok әлі. Ey Xudayım, üzəgimə şuşa sıralarına qıymasta, üzəgimə bu sıralar. Uysun qaramasang buna bir günə işinin beredir, onu bir günə işinin də. Nə qıymasta canım, sen zinhar şunda oturubdur, men шығып şul ayıblarını qaraşdırıb Бар, менімше, ішіңнен бүлінер көмі. Берген кішіге Allah бақытын ұшылап берген, бермәнге бір тиінде жоқ. Әлі мен білгендегіне Сиражиддин, қышқы суықта бір қат юққа бешмәт киіп, туңып қалтыра бере тұрған бір кебітші малайы. Азғына арада нинди байды да кетті бейт. Әуелге ертіда бек әйбәт ертейі, базарға еріге яқ деп ансын сатты. Қазір енді Сиражидин зор пулатлы бай болды. Қазір енді Сиражидиннің ялтырап тұрған күміш көпшәклі резин ойларда кәкірейіп отырып ергенін көрсең, танымассың да. Резин ойларының көпшәклері жылық етіп тұрар. Резин ойларының шинлері пүрен әйонлығы бар. Міскін Сәлимәгіне бұл рахаттарыны көрілмады. Өліп кетті. Біреу өлі, екінші біреулерін көре. Не ішләмек керек? Әжелден құтылып қалар хал жоқ шу. Біреуінің бәқтіне екінші біреу кіре алмай. Неше айтсаң да, яш қалтын бәқті енді. Бейшара Сәлиме бәк яқшы қатын еді. Келген сайын ұшылап шай шекердерін беріп жібәрір ие, құрқулықларын да бек еш қидырыр ие. Хайыр, әліге Гүлжиханда менің үшін файдасыз түгіл. Әліден әлі тамырлар қайнаттырып ала. Тоқтады, мен тағы бұл яқта отырып, ауызымнан шет юл садақасынан құлақ қағып қалмайым. Сиражиддин кетіп бармасын, шығайым әлі. Гүлжихан қызым, сені ол яқтағы. Убырлы. Енді әш тамам болды. Қарады, сен айтам. Бері қарады. Гүлжихан. Ай Алла, сен қайттың да мұны? Нихан, нәрселеріні қазірлеп бітірдіңіз ме? Қазірледім. Меңа кетерге уақыт. Бек яқшылай болса, меңа бек яқшы таза аяқ шылғаулар кетіреді. Нешесің ол аяқ шылғауы білән? Мен сенға шесті аяқ шылғауы кешегіне бердім бе? Бағары, сен айтам, тезірек кетер. Пойызға соға қалам. Неше келі соғынан аласың? Қамдия, қой аптан аяқ шылғауы келеді. Ішіне шуға еті бек мағытты пішіріп керек. Бірді кіші шектенірлік болмасын. Мына бұлар енді ақшаларды. Аларны юғалмасын үшін бек яқшылап балтырға шырнарға керек. Біраз ерек сикірі өнді. Шылайда сырыны бердік айарамен мақтырға керек. Мына шулай. Аяқ шылғауы. Қаралы сен айта. Бұл аяқ шылғауында бек шесті бет әлі сенің. Мен сеңа айттым бет. Соңынан аңыларсың дейіп. Мына бұл қағазлар. Ақша болар. Бұларда 49.000 тәңке аңладың ма? 49.000 тәңке ақша бар.
Кой әле, Құдайым, қарайым. Чу. Кия көрме. Мен аларны бик спайлап, юқайтып тіріп қойдым. Чуалма. Ярар. Бітіне ішіні бұза язды. Міне аларны шулай етіп, бек хайбатлап, читік балтырына батырабыз. Міне. Бар. Қара әлі. Ишіктер яқшы ябылғанмы? Андай ишіктерімнің қарап тұрышылар болмасын. Жоқ, енді жоқ, біреуде жоқ. Бізде кім болсын соң. Қара әлі сен айтам. Бұ қадарлы көп ақшаны шитік балтырында ерту бір қорқыныш болмасы бекенсің. Әлі мен айтам, міне бұ сақваяжға ғана соласың ма? Оның бігі де бар бейт. Қатын. Сенің бірді башын ермейкен. Сын шол сақваяжны ұрласалар. Ол вақыт нешілерсің? Ол бейт кішкенесі. Көтерілер алып чіріп кетерлер. Сен ақшадан құлақ қағып қалырсың. Қайрен дансын өзің білесің. Шулайда міне ол қадарлы көп ақшаны шитек балтырында еру меңа бекті қорқыныш сыйла. Тақдирде жазылмаған болса, бір нәрсе де болмас. Шулай. Бая банкада Федор Иванович та шулай деп айтқан еді. Мен айтам, мен мұсылман кісі, тақдирге ашанам дедім. Ета дедім, судьба дедім. Судьбаға жазылмаса, бір нәрсе де болмас дедім. Федор Иванович та башын сілкіп ғажапланып қалды. Нихал, бик жуан болмады ма? Қоя. Мына тұстан бик біліп тұрмай ма? Жоқ. Бірі алда жарылып түгіл бек айбат болған. Ярар, қояйын далайса әйбірлерін кетірсінлер. Хамдия, Махамеджан. Закирны дәшсінлер. Закир, әйбірлерін Әйбірлерін көтеріп шығарыр, пойызға түсерге вақыт жейді. Қарай. Нәрсе бар? Сен менің ақшаны читік балтырына батырғанына бір кішіге де сейлей көрме. Бұл жағында бір кішіге де шаны қары жоқ. Кішіге селеп ерген, мен бет бала шаға түгіл бет енді Аллам сақласын. Бар. Тезірек нәрселерін шығарсынlar. İplap buna, akırla. Oğuzay, әйбірлері шышылайтып бәйлеген едік, ярар ма? Yarar, yaxşı beylengen. Kirekli нәрселерінің бағасы да hazırlangan mı? Hazırlangan. Yarar. Zakir, бар sen tezirek әйбірлеріні atqa çıkarıp sal. Ya, Allah'a tapşırdık. Dua kılayık. Үйге яшы көз құлақ бұлақ көр. Ярар. Kibitçiler abzıyda yok deyip irkinler birmesinler. Vaktinde kaytıp, vaktinde kibitke çıksınlar. Kişilen kapını bilip ahşışını uzanan al. Allah'ım ver. Yallah, var yallah bir sayarı. Ya. Başka yemişsin yok mu indi? Yok. Oy yallah hatırından da şığa yazgan. Bayağı Hadişe hasta kilgen idi. Mergube'nin kızı Fatima'nı kiyege vermekşi bulalar iken. Nizale ermikesinden katkaç tuyları bulaşak değil. Şuna isketler, namazlıklar, tağın 50 nesler kirek bulası iken. Zinhar Sirajiddin şol yumuşlarınığına yumuşlap Mesköv'den alıp kaçsın el deydi. Benim alaratına yerine vaktin bitken mi, başka kış tapmağınlar iken. Amene can saklar deyip bir yılgağına tınlarsın indi. Min alıp kaytır deyip ışandırıp kaldım. Mine 50 sumakşıda kaldırıp gitti. Akşa? Mine akşası, mine neseler alırga degen yazılı. Yarar, hayırlı bulsun ince vakitim bulsa alıp kaytsam kaytırım dağı. Ondan soň tagın şunda aytırmyn diýen edim eli. Meskewden de nerse garabig arzan bolady. Bargan ýoly şundan bir-ikigine şikken pystaw isketir bilen işik şarşawda alyp gaýtmasyň meken? Bir şarşaw bik matur bola eken. Birkin Mengar Yusuflarynda görüp mene isim okylym ketgende karafilerin urundyklaryny hemmisini bir işten tuşlaganlar şol kadar matur bolgan indi. Yaxşı, vakit diýse alyp gaýtyrmyn. El tagın şunu aýtyrmyn diýen edim. Gimran Haji Gazizesine Meskewden 250 tenkege bik matur par altın bilezik alıp gaýtgan. Menin bileziklerim var indi, şunda bargan ýoly miňa birer maturrak bruşka alıp gaýtyndy. Yaxşı, ýary. Wagty salyp gaýtyrmyn.
Yer kalkayım şimdi. Eyde. Gözü soğan kalan da. Tevfikli taliqatlıqımız nasip et. Baylık, şatlık bile künkürüge, satlık ve rahatlık bile girip kaytırga nasip. İlahi. Sen mi Nağim abısta, sen mi? Sen bundaydın mı yarı? Oğlum bundayım. Sen Moskavga ketadigeş kurşup kalayım deyip geldim. Yaxşı Nağim abısta, hayır Fatiha'da olsun indi. Ne tutarım Oy, rahmet oğlum, rahmet. Selametlik, şartlık, kuanış bile girip kaytırga yazsın. Vay bulurum, bayıp kayt. Mümkün geti korşuklarını kuandırgan için Allah Teala senin üzerine kuandırgan. Allah. Hoş şimdi. Allah. Hoş gülcü hanım. Hoşunuz. Zin haslay bakaları karatmana yiyip zin harı şirinde. Hamdiye, işkınlara aşkaya. Yarı kuş sen aydan. Yarı, hayırlı sefer bulsun. Bütününü tamızgan iken. Ahırı bu aralarda savdanı yaxşı itatirgandır. Indi Gülcihan kırsın da, men de akılınap kaytıp giterimin. Belki meli tamır kaynatırga akşada verip giberir. Kızım derhal uzattın mı? Uzattım. İnsan sağ verip kaytsın. Әлі өзінен сұрап қалдырға шыққына хәтерімнен шықпаған. Ұзата шыққашқына есіме түсті. Мәскәу үстінде бір-екі штабын хатынлар ұздырып алырмын деген ем. Yaxşı kızım, pek yaxşı. Şulay baylığınızın қадірін біліп қалыңыз. Шулай Рәғим астай. Мәжілісті бірсі күнге өткермекші бұлам Рәғим астай. Әйтеуім шушы болыр, сен де келесің, яраймы? Қазір мен асырауларға емішқына қошайым да, бейбетеп шай ішербіз. Ағай жаманымды кіргізәлім. Міне, абызағы сізге юлайға қалдырды. Мә, ikigizге іштейін тегіз етіп бөлерсіз. Талашмағыз. Хамдия, сен қазір бар теге яққа бізге бейік хайбетлеп шай қазірлеп. Әсен марфуға кибітке тұта Мұхаммеджан ғайып. 2 табындық записка yazып інгілсін. Әсен ғайби жамал, қазір аш пішірші Хайри Сабыстайға барып ек, бүгін аш пішірге қазірлершіге келсін. Аннан қайтқан вақытта ежештіруші Хайри Саға кіріп айтып шығырсыңдар. Барығыз. Әйден Ағим астай, бір рәхәтләр сөйләшә шәй ішеген. Әйдә Gülcihan. Аннан соң сиңа тамыр кайнатырга акча да биреп җибәрермен. Рәхмәт кенә төшсен инде. Игерек кенә күр. Ой, Алла билләр. Нәгыйм астай картая башладың. Мунча суынмаган булса, мунча киреп китәрсең. Әйе, кулыкта китәрсең. Әйдә Нәгыйм астай. Рәхмәт Gülcihan кызым, рәхмәт. Икенче пәрдә, беренче пәрдәдәге зал. Ак скатерләр ябылган өстәлләр хәзерләнгән. Туганым җаным, син зинһар өчен күз кулак була күр инде. Һәммәсен дә үзең карап рәтләп тарынга утыртырсың. Бер генә дә күз кулак булырлык кешем юк, туганым җаным. Гарифа кадагыйны зинһар түбәнгә калдыра күрмә. Бик үпкәшән, бик гаепшән нәрсә. Аны түбәнгә калдырсаң, күзенә күренгән бер кешегә элеп алыр да селкеп салыр. Аны менә туганым монда түргә утыртырсың, ярмы? Ярар, туганым. Аннан соң, аның менә бу ягына Гариф Хаҗи хатыны Мәликәне утыртырсың. Ярар. Аларның икесенең серләре бик килешә. Алар инде бер-берсе белән күрешсәләр бердә сөйләшеп туя алмыйлар, икесенә нәкъ тел бистә. Шулай туганым, шулай. Икесе бергә килсәләр, бөтен шәһәрне элеп алалар да селкеп салалар. Шуның өчен бер дә аның теленә керәсем килми. Аны инде менә шунда утыртырсың, туганым, ярыймы? Ярар, туганым, ярар. Гарифа кудагыйның бер ягына Хәммәт Хаҗи хатыны Хәдишәне утыртырсың. Ярар. Менә монда Гәстине Сәлахи хатыны Рәбиганы утыртырсың. Аннан соң Әнимай Ибрайы, Кылтын Гариф, Самар Кәрим, Шатан Хафиз кебек бер төрлерәк кешеләрнең хатыннарын һәммәсенә теге якка утыртырсың. Ярар, туганым. Аларга табын булмаса да ярар, үзләре әллә кем түгел әле. Әле туганым, Әнимай Ибрайның хатынын бөтенләй чакырмам да дигән идем. Аба җаным, нишле? Үзенә кардәш булганга күрә генә чакырмыйча кала алмадым. Соң инде туганым бер көннәре кызлар җыены җыйган. Шунда күршедә була торып мине утыртып калдырган. Шуңа менә бөтенләй җин ачуларым чыкты, туганым, җин ачуларым чыкты. Чыкмыйча, кара әле туганым, тумашы җиңгине кайда утыртырмын икән? Тумашы җиңгиләр, апага бысталар, алар үз кешеләр инде. Урын калса утырырлар, урын калмаса соңыннан утырырлар. Туганым, Камилә туганым да теге як табынга гына утыртырсың, ярыймы? Ярар. Ходаем, кара инде бу урындыктагы тузаннарны туганым, үзең карамасаң бер генә эштең дә юк. Хәмдия!
Нәрсә абыстай? Кая миңа бер иске тастымалны шүбрәк бекерт. Ярар абыстай. Туганым дим, Фатима тудыкны кайда утыртырмын икән? Фатима тудык? Фатима тудык борын астыннан китеп торсын әле. Мин аны чакырмадым. Нишләп туганым? Теле дигезен, шуның өчен. Күзең чыккан нәрсә. Менә шушы эскәмиядәге тузаннарны күрмәскә син. Бар, Гаян Исабекәгә ат җибәрсеннәр. Ярар абыстай. Соң туганым җаным, бер көннәрдә Нәгыймә астайга мине иреткән дә ширткән. Ни дип әйтеп икән ди. Имеш, Сиражетдин бигрәкләрдә бәхетсез кеше булды инде, бәхетле кеше булса ул гомерендә дә җиһан ала торган кеше түгел дип әйтә ди. Мине Сәлимә үлгәчтеннән үзе өфе-төфеләр китереп, көчләп Сиражетдинга барды инде ул дип сөйләгән. Имеш, Гөлҗиһан Сәлимә туганының кисеп ташлаган тырнагына да тора торган кеше түгел дип әйтә ди. Мин аны Алла бирсә моннан соң бусагымнан да аттаттым. Юк, аттатмыйм. Миндә туганым бердә теле теше тимәгән кешесе юк. Кемне күрсә шуңа бәйләнә иш ул. Шуңа күрә үзе дә кибеп кырып беткән исе. Читтем белән генә торады. Алар туганым былтыр уша башына җыенга кайтканнар иде. Шунда салып куйган җирендә бөтилеген онытып калдырган. Әстәгъфирулла. Onu Fəxri abinin xotunu alıb oqtarıb qaragan. İşində birdə yox нәрсә yoxdu indi tuğanım. Tirgək şəşlər desinmi? Yılan mügüzləri desinmi? Hıd tiriləri desinmi tuğanım? Hemmisi de vardı. Abыстay deyim. Нәрсә бар? Абыстай, Гаян Исабекәнең асравы кергән, аларның ашлары бүген микән, иртәгә микән дип әйтә ди. Син нәрсә дидең? Бүген дидем. Миңа биргән запискаларында иртәгә дип язылган, Гыймади муллаларга биргән запискаларында бүген дип язылган дип әйтә ди. Ай Алла, туганым бу ни дигән эш икән бу? Әгәр дөрес булса, харап булдык бит. Әгәр бөтен кешеләргә шулай дип язылган булса, нишләр без хур булдык бит, туганым хур булдык бит. Гаян Мөхәммәтҗан идеме? Монда, әле генә өндәдән йөреп кайтты. Бар кирсен әле монда. Хәзер абыстай. Эй Ходаем, үзең карамасаң бер генә эшнең дәрәте юк. Кара инде туганым. Шушы тишек искәтерне теге як табынга җәйгезеп, кулларына тоттырып, күзләренә төртеп күрсәтеп бирдем бит. Эй туганым, зинһар өчен шул искәтерне генә алыштырып җәй. Уф, үләм. Яра туганым. Эй туганым, бар инде, бар Хәмдиягә генә әйт, Хәмди алып кирип җәяр булмаса бар. Әле туганым дин сезнең сауытларыгыз кайтыштысы. Хәмдиядән сорарсың туганым җаным. Яра туганым. Аллам, уф, Алла харап кенә булдык бит. Үт түзәгемә бу асраулар, Ходаем, нишлим, ничек кенә түзим бу асрауларга, Ходаем. Нихәл абыстай? Ни ямаш? Ишеген авыз. Бирем мин сиңа ни шуңны? Нишләп Гаян Исабекәнең запискасына дүшәмбе көн дип яздың? Юк абыстай, алай дип язмадым. Якшәмбе дип яздым. Абыстай, Гаян Исабекә үз язы танымый. Ялганлама. Исабекә кеше нишләп язу танымасын ди? Абыстай, валлаһи танымый менә. Билләһи танымый. Кичә мин записка биргәчтә, син теге лимончы гыйлайсылардан килдеңме? Абыстай исәнме, кичкенә исәнме? Мин әйтәм, юк абыстай. Безнең бай хатының баласы юк. Аның баласы булмый, ул кысыр дидем. Нәрсә дидең? Мин лимончы гыйлайсы малай түгел дидем. Хайырсыз нәрсә дидең бирем, мин синең кирәгемне. Баркасы чыгып кит. Уф, Алла Ходаем. Нишлим булар белән, нишлим? Шушы кичегенә кадәр бит безнең абыстайның баласы булмый, ул кысырды кешегә сөйләп бирә икән бит. Кара син аны, зурларыннан ишетеп сөйли ул аны хәерсез. Мен Алла бик сабда кызына кайтсын, барыгысын да кудыртып чыгарам. Уф, Ходаем булмый. Нәрсә бар туганым, ни булды? Әйдәлем дагына чыгып керәле җаным туганым. Нәрсә булды дим бит? Соң җаным туганым, кунаклар килер вакыт җиткән, безнең әле аш артыннан куярга буламажы да хәзерләнмәгән. Нәрсә? Буламажы? Хой, харап кенә булдым, Ходаем, нишлим булар? Billahi kızıktasın teginde.
Абыстай тәтігіне бізні тергей. Мені тергей, Мәрфуғаны тергей, аш пішірушіні тергей. Аш артынан отыртыға бұламажы пішірілмәгенді. Оның үшін біз ғайыплымыны? Жүрмәсің? Түшіңіні кейіріп, қофақларını кекірейтіп. Тыңлапты басың таған. Егер батыштым дарияла, дария суы сайдыр деп, көз қарашымнан сезіндім, мені де көңіліңі бардыр деп, көз қарашымнан сезіндім. Баятағы біздің Абыстайның баласы болмай деген үшін Мұхаммеджанны қуып тергеп шығарған. Оның баласы болмағанға біздің нендей ғайыбымыз бар? Баласы жоқ деп айтушы кіші біз түгіл. Абзый өзі бір күнлерде кибетте контор бөлмесінде Сап абзыға сөйлеп отырған. Менің қатынның баласы болмай, шуның үшін бір дә мәхәббәтім юк. Әгәр эшләрем яхшы барса, Мәскәү кайткач монысын айырып, аның урынына икенче бер бала китерә торган кыз алам, өйләнәм дигән. Закираны ишек артыннан тыңлап торганда, Мөхәммәтҗанга әйткән. Мөхәммәтҗан миңа әйтте. Безнең абыстай бала китермәй икән, абзый аны яратмый икән, аны айырып икенче бер яшь хатын алмакчы була икән диде. Абыстай, монда бір күнләрдә Мәкәҗә өстендә абзый да юк вакытта Нәгыймә биш чүлмәк салырга килгән шакта абзыйны гаепләп утырды. Абзыйның баласы булмый ди. Аларның берсенә дә ышанырга әле юк. Әскәре кадындыра, әти башта кундыра, нигә кайтып керәсә, нигә кундыра. Allah. Ordum. Бүгінгі мәжіліске үгіртім деп ошығып келдім. Шән шергені бір зәгіне көбіклермей. Тезірәк әшесін, тезірәк тінәсін deyip, трактир сырасында көп салғаны ем, хамананы әшіп жеткені yok. Мұнысы қимметке түшті. 20 теңге тамыр алдым, 2 шыша трактир сырасы, ярты қадақ шекер салдым. Мен қайнатқан тамырны байқатынлары бек яраталар. Сенің қолың шифалы, ішіп жібергіште bütün тамырларға кете. Tamam изілдіріп еқладым жіберер дейлер. Трактир sıraсын көбірек салсаң, оның үстіне оқтан да біраз тамызсаң, еқлатуғына түгілдірлатыр дауыл. Тоқтар. Оны қаяда болса, біраз жерге яшырып қоярға керек. Я қонақлары нелер келіп көрір, байқатынлары алар, бәрді сірлерін шейткішіге сездірәсілер келмей. Олардың баш ярылса, бұргішінде, ұсынса жеңішінде бұла. Алты қиық тәрәзі, жойғанлар дей бір ешік. Бітер мекен, бітмәс мекен, Süler miken bu işi? Anam Allah'ım arayacağım. İsenler misin? İsen durasın. Abыстay, qonaqlar keldi. İstemsiz qonaqlar kelgan. Hamdiya, buzdurib turgan qonaqlarni. Mana biridan o'sir, sanatdagi bo'lmagan. Yarar. Sen eshitdingmi? Olaranda narsa pish-pish сөйләшәләр? Yo'q, eshitmadim. Min kirgach, shap to'xtadilar. Min kirgachda shulay etdilar. Әллә нәрсә буламажый дигән сүзләрен генә ишетеп калдым. Я буламажыйлары уймагандыр әле, я җилемен асалганнар. Буламажыйлары уймаган дигәннән исемә төште. Bir көннәрне мин Шүпшә Әхмәтләргә ашка барган идем. Үрдәк бер көннәр инде менә авызга алгысы шик. Лышкылдап тора инде. Андый була ул. Әнә бер көнне мин читекче таҗиларга шәйгә барган идем. Кабарткан паштитлары менә нәкъ такта шикелле булган. Бөтенләй менә үзе такта шикелле. Үзе ике куллап сындырып булмаслык каты булган. Читекче таҗи дигәннән исемә төште. Аларның бір шодыра кызлары бар иде. Анчы Шакир улыны кияүгә биргәннәр иде. Шибәр торалар микән? Белмим, шибәрдер, сырашканым юк.
Qaynanasının sözün bir de tınlamay deyler. Qaynanasının sözün bir de tınlamay degenler isime düşteli. Sen işitmedin mi? Tügüşü Ahmedullah xatının ayırgan deyler. Şın söz miken? Şın bulga gerek. Bir günni yukarı oramga kibitke çıkkanda көрген idim. Koluna kersinke küterip berenge alıp yürür. Berenge demekten bizning kebiste tuzlısımız var idi. Oldurga hiç yetiş alganımız yok. Siz tuzladınız meli? Tuzladık. Alma bilen karpuz da tuzladık. Kebiselerde bik heybet dur kildi. Kavun tuzlamadınız mı ne? Budval şehmetler kavunun yüzü biz jüverimiz degenler idi de ucuları gitmedi. Karpuzlar küçeklenip biterdi, kütmedi. Ul Padval Şehmet'nin ulu atalarını taşlap çıkıp gitkendiler. Dürüst mi ki? Dürüst. Olarının astında Fatih'de turgan yemşiknin bir kızı var eken. Şu kızını alam deyip etkendi. Ataları alırga riza bulmagaç taşlap çıkıp gitkendi. Ul başı bilen çıkıp gidip koya baraydı ola. Etmeydi. Olar bütün neslileri bilen şunday bulup çıktılar. Onun enesi de jünni jirden xatın almadı. Niğmecan kuşanın kızını yavıştırıp çıktı. Hazır indi kız yavıştırıp çıkarıp bir yıla bulup gitti. Elimine şu günlerdegine İçi Veli'nin kızı Tul çokça Sabir olana yapışıp çıkkandı. Oy Allah! Şulay mı gitti? Min atağını bir günü Hamide özleri aldılar deyip söylegen bula. Aldılar almayını. Kızları yapışıp çıkmasa Veliler kızların özleri riza olup tul çokçağa verirleriydi mi son? Veliler olar boy kişiler. İyi boy bulsalar da indi. Bir de satlık kişiler tügül. Onun xatını ne şirmiş ekeytisi. Şirmiş ekeyi degenler şöyle eteyim eli. Teki bulu kişi Xıbaydullah'dan kalgan mektuha. Üzlerinde turgan Hayrettin kişi xatınlıkka baradı. Estağfirullah. Şınavı iyi adam belkisi. İyi adam kılkisi. Ne gayın olar arasında ilikte bir iş bulgandır. Yok ise onun xatının balaların kondiye jılatıp barıp yürmesiydi. Yürmez deyip Ahmet Cemboy xatını kort başı bilen üzerinde turgan 7 yaşlıkka barmadı mı ne? Barsa deydi onun işi ikinci. Onun akşası da kup ondan sonra Ahmet Cemboy'unu yoratıp da durmadı. Esin fazılı xatını. Şemsin isim eytesin. Ol bit şiber, ol bit bik motor. Onun eli yaş kızlardan hiç kimin ayırması yok. Ondan son bittiğinde ol xatını üstünden de barmadı. Barmasa da indi mıyık çıkmagan 7 yaşlıkka bar o uyat. Uyat demekten sen işittin mi? Tege gallem kızın marjaha jiberip kulu şiirettirgen buladı. Nişik kişiden uyalmıykene? Olar marjadan gana irettirirler eli ul xatın kişi. Elimine minni bay Fatiha üylerine bir şekert getirttiredi. Tege şekert gün sayın gelip uqatta biyereydi. Fatih o'zi soqoli solpaytib shuni uqutqanin qarab o'tiradi. Usta bikelar bik nozan bir de o'qita bilmaylar deb aytadi. Allah'dan korkmasalar da biraz bendeden uyanırga kerak deydi. Siz Галиаскар Камалның Банкрот isimli piyesasi bo'yicha ishlangan radio spektaklning birinchi ilishini tingladingiz. Rollarni boshqardilar Sirajiddin To'xtag'ayev, savdogar, Rafqat Bekshanтай, G'iljihan, Sirajiddinning xotini, Rashida Jihanshina, Jamoliddin To'xtag'ayev, Sirajiddinning bir tug'an qardashi, G'ali Nadruqov, Kamoliddin To'xtag'ayev, Sirajiddinning bir tug'an qardashi, G'aziz Ziyatdinov, Xadisha, Sirajiddinlarga bilishtul xotin, Klara G'aziz, Nag'ima, imtom etib beruvchi qarshiq, G'aliga Nig'matullina, tug'anim, Guljihanga qardosh tegishli kishisi, Vera Minkina, G'arifa, Malika, qo'noqlar Gulsim Isanqulova bilan Ravza Ahmirova, Muhammadjon, kibitchi, Rinat Tajiddin, Zakir,
кибетче артист Дамир Хайруллин, Гарафи Сиражеттиннің юлдашы Габдулла Фатхуллин, Гайни Жамал, Флора Хамитова, Василий Дмитриевич, бірінші доверенный, Делюс Ильясов, икенші доверенный Асхар Шакир, үшінші доверенный Бары Ашрапов, доктор артист Уакил Закиров, кучер артист Дамир Хайруллин, асырау Рауза Хайреттинова. Алып барушы Мәргәм Арысланова. Спектакльнең икенчелешен тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта тыңларсыз. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Татарстан радиосы үзенең көндезге тапшыруларын дәвам иттерә. Хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Галиәскәр Камалның Банкрот исемле пьесасы буенча эшләнгән радиоспектакльнең икенчелешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльнең режиссеры Хөсәен Уразиков. Рольләрне башкаралар: Сиражетдин Туктагаев, сәүдәгәр; Рафкат Бикшәнтай; Гөлҗиһан, Сиражетдинның хатыны, Рәшидә Җиһаншина; Җамалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Гали Надрюков; Камалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Газиз Зиятдинов; Хәдичә, Сиражетдиннарга белештол хатын, Клара Газиз; Нәгыймә, имтым итеп бирүче карчык, Галия Нигъмәтуллина; туганым, Гөлҗиһанга кардәш тиешле кешесе, Вера Минкина; Гарифә, Мәликә, кунаклар Гөлсем Исангулова белән Рауза Ахмирова; Мөхәммәтҗан, кибетче, Ринат Таҗетдин; Закир, кибетче, артист Дамир Хайруллин; Гарафи, Сиражетдинның юлдашы Габдулла Фатхуллин; Гайни Жамал, Флора Хамитова; Василий Дмитриевич, бірінші доверенный, Делюс Ильясов; икенче доверенный Асхар Шакир; үшінші доверенный Бары Ашрапов; доктор артист Уакил Закиров; кучер артист Дамир Хайруллин; асырау Рауза Хайреттинова. Спектакль магнитофон тасмасына 1964 елның декабрендә язып алынган. Абыстай! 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 Estağfirullah. Bunda da yok iken. Abısтай! Eyde canım. Kullara kırıp gittik. Eyde. Ayvalıkta eylem yereşme. Eylerim Abıstay beyrak bakır beyimin kızlar şekilli. İşte de indi. Yaşlandıkta da nikmatı beydi bir tuttuğanı. Bir yavaş. Rahmet Nagim Abıstay beyik rahmet. Ayda tuğanım sin biye. Tuğanım olmağın unutulup bitkenli tuğanım. Kerim bilmesen tuğanım. Yaralaysa Fatıma benimkine oyna. Canım. Böyle indirseler işleyip. Hayır etmez sizin de bir oyun kılkı bolup bittin. Yok. Abısтай! Abısтай! Jamal yapzı kirip kile. Bik kiretmiyormuşum var. Hatın kızlar bir şitke gidip dursunlar de. Tuğanım canım barıgız tige kaşıqıp durağız. Elde kayıp etmegiz barıgız tuğanım. Kilen! Oh! Kilen! Ne sabar abzıyı? Oy! Kilen min sizge! Eki? Oh! Sirajettin! Sirajettin gani buldu? Sirajettinni talağanlar! Oy şitik baltırı! Ey, şitik baltırı! Mene telegram! Sirajettin'in şitik baltırından akşasını alganlar! 49 bin su! Nerse bilsin? 49 min? Ey abzi 49 bin su! Şitik baltırında mı? Özüm kurdum. Bulmaz! Özüm kurdum abzi bişer yüzlükleri. Alay bulsa harap bulduk. Malayının başı bitti.
Şitlik baltırında 49 ming degine. Aytıp adam ışanmaslık söz. Ah yüler. Şitlik baltırında 49 ming degine. Ah yüler desen yüler. Şitlik baltırında 49 ming tenge akşa yeltirge yarıymısın. Ay yüler. Aytdım abzi, aytdım. Şırt iliyken. Ah yüler, şitlik baltırında 49 ming. Nasıl diysen? Şitlik baltırı. 49 ming. Indi şitlik baltırın, indi 49 ming. Sirajıddin'nin şitlik baltırı. Sirajıddin'nin 49 ming so'mi. Şitlik baltırın işlegen. Talağanlar. Şitlik baltırın mı? 49 ming so'mni. Ne deysen? Mana telegram. Men o'qi bilmayman. Men de o'qiy bilmayman, vali o'qidi. Narsa, ne işlegen deydi? Ne işlesin? Sirajıddin'nin şitlik baltırından 49 ming so'm akşasını talab alganlar deydi. Qayda? Poyezdda. O'zi. Kelin aqldan shoshqanday. Aqldan shoshqanday больницаga jiberganlar deydi. Ha. So'ng ne ishlaymiz? Bilmayman. O'zi qayda ol? Больницада deydi. Onsin bilam. O'zi qayda, qaysi shaharda deydi? Onsin bilmayman. Mana bunda yozgan, na qora. Men de bilmayman. Onsin vali bilir. Ayy, ol bilir shu. Ola bo'lg'ach, ondan olirga kerak. Ayy shu. Bugun ketarga kerak. Ayy bugun poyezd bilan. Ayda tezroq ketik. Shulay desingmi? Bugun desingmi? Boshim aylana. Bir narsa da bilmayman. Oh yüler. Şitlik baltırında 49 ming so'mi. Aytirgagina ansatmaydi. 49 ming so'm. Ey aboy. Ayda kishikni ketik. Shulay desingmi? Oy, mening boshim birda yurmay. Shulay deng. Ayda ketik. Kelin. Xo'sh sog' bo'l. Biz Sirajidinni olib qaytamiz. Yari borg'iz endi abzi, borg'iz. Ey Xudoyim. Xarablarga bo'ldik bet tug'anim. Bundaqna kirali. Hamdima Tug'ag'ay Jamal Muhammadjon kiriz qadr borg'iz. Narsa bo'ldi? To'xtag'iz deydi. Xarabgina bo'ldik bet tug'anim jonim. Majlis yo'q, bulag'maji yo'q. Qunaqlarga aytingiz birsidan kelmasinlar, borg'iz. Yaralabistay. To'xtag'iz. Tug'anim jonim. Bildik, bittik, xurg'ina bo'ldik bet. Voy Xudoyim. Sirajıddin'nin şitlik baltırından 49 ming so'm akşasını uğurlaganlar. Voy jonim, tuqqanim. Oy Allah, xarabqina bo'ldim baxtsizlik. 4-5 tanka akşa şirtedip turgandagına xur buldum. İşmasam yaşagan tamırım enemge gitmesin eli. Kimge bulsa da başka birer kişiye verirmin. Ay Xudoyim, xarabgina bo'ldik, bildik, bittik. Oy Xudoyim. 3-chi perde. Şuluq zalda ko'p o'zgarish yo'q. Üstellar jiyilgan, Jamali bilan Kamali Sirajiddinni jetaklab kiralar. Kelin. Of. Ayda Kamali, bo'lish ali. Ayda. Mana shunda o'tirdik. Kelin. Narsa bor abzi? Men sizga necha martaba aytdim. Sirajiddinni yaxshi saqlariz. Uydan chiqib ketmasin deb. Ol bit o'zi birda bilishmay. Ana mana hozir tramvay deb bilib, o'tin kiyagan vagonlar ustiga minib o'tirganda ketgan. Hamidlar jetaklab ketirdilar. Ol bit bir narsa da bilmay. Ey abi, men nishatim so'ng intani. Ona bit bir nechikda jingib bo'lmay. Berib jiberida shiqada shoba. Polisa! Shu nishtisin. Polisaski! Qalavar! Ay bechora. Shu bunda bir kishi da yo'q. Talinglar! Sirajiddin, shu bir narsa da yo'q. Mana og'ay ish. Buni ne ishlatirgan endi? Samashushliga mindirsak nechik bo'lar ekan? U munda kelinlarni burishib bitirir. Tunla bilan yalang'och kiyina chiqib ketib, bilishmisha alla qo'ylarga ketib, suvga borib tushuv ehtimol. Menda shunisidan qo'rqam shulabsi. Butun tun yiqlarim qo'shib bitdim.
азгына бер нәрсә шыгырдый башласа, талыйлар дип торып кычкырына утыра. Менә инде Мәскәү дәвиринниләренә килешеп китсәләр, аннан соң сумашушныйга менгерсәк. Алар соң әле ни диләр? Бер нәрсә дә әйтмиләр. Кибеттәге кенәгәләрне карадылар. Сезнең бу кенәгәләрне шорт үзе килсә дә аңлый алмас диләр. Соң син нәрсә дидең? Нәрсә дип әйтим? Мин дә шул бер нәрсә дә аңлый алмадым. Үзе булса яхшы аңлар иде дә бит. Исән түгел, акылдан шашкан дидем. Соң тагы нәрсә диләр? Бүген без аны барып карыйк әле. Үзебез белән бер докторда алып барыбыз. Ул аның акылдан шашканмы, юкмы икәнлеген карар диләр. Ярый алайса, хуш. Тагы нәрсәләр дип әйтәләр дидең? Докторга күрсәтәбез дип әйтәләр дидеңме? Әйе. Докторга күрсәтербез ди. Әгәр дә доктор авыру дип әйтсә, бераз эшкик ясап булса да килешербез диләр. Кибеттәге малларны тагын бер кат карап чыктылар. Малы бик аз калган икән диләр. Соң син нәрсә дидең? Нәрсә дип әйтим? Бары шунда инде дидем. Менә бит, сезгә бирергә дип малны акчага алмаштырып бетергән иде дә. Хәзер инде акчасыз да, малсыз да калган дидем. Ходаем. Соң абзый шулай итеп без бер тиенсез калырбыз микәнни? Ходаем, бар икән күрәчәкләребез. Хафаланма килен, хафаланма. Алла язмаган эш булмас. Сиражетдиннең булай булуы безнең эшендә бер дә күңелле түгел. Раббым. Күңеллеген әйтеп аш уздырам дип торган чакта, бөтенләй эшләр чуалына китте. Килен, ансыз үз күреш түгел. Сиражетдин тирилсә, бар да булыр әле. Ahmak нәрсәләр! Şu. Исе каралар! Şu, каралы. Аны ойлашып калдырганнар! Ялла. Туттыгыз. Ай бишара, бөтенләй куркып кыты ишеп беткән. Абзый. Сиражетдин юк, бер нәрсә дә юк. Мөхәммәдҗан, Закир, карагыз әле. Кая тотыгызлар үзен җибәрмәгез. Тот. Сиражетдин ишектән чыгып китә. Аның белән бергә Җамали белән Камали да чыгып китәләр. Уф, Аллах. Эй, Раббым. Тамам харап кенә булдык бит. Эштән чыктык. Инде Фатыма дудык хәзер миннән рәхәтләнеп авызын җырып көләр. Әле менә кибетне дә пишәтләп киткәннәр. Урам кибетеннән дә бер әйбер бирмичә керткәннәр. Аласыз, акча бирүне белмисез дип әйтәләр ди. Акча чыгармасагыз, бер тиенлек нәрсә бирмибез дигәннәр. Итсезенә кадәр бүген ит бирмичә киткән. Сез җүләрләрне бушлай тудырга мин ялланып куелмаган дип әйтә. Уф, Аллах, Ходаем. Осрауларына бер сүз әйтер хәл юк. Үзеңнән 5 илеше битәр артык итеп кычкырга гына торалар. Кичәгенә Гайнижама, турасында кычкырасың. Мин җүләр кешенең хатыны түгел бит, мин алай кычкырма ди. Кычкырырга беләсез, үс-баш ясарга белмисез, кычкырган сичмасам берәр ал япкыч алып бирер идең ди. Әле инде менә күчерләренә кадәр мыскыл итә башладылар. Кичәгенә тудык җиңгиләргә барам дип ат җиктергә чыккан идем. Каралы абыстай, утырасында чабасың, ул атларның аяклары тимер түгел бит, әллә син дә акылдан шаша башладыңмы ди. Белмим. Ни дип кенә әйтергә, нәрсәләр генә эшләргә дә белмим. Сиражетдин җүләр дип әйтер идең. Кеше югында үз алдына әллә нәрсәләр хисаплый башлый. Әллә нәрсәләрне чутка сала. Инде мин килә башласам, талыйлар дип кычкыра. Белмим. Эй, Ходаем, харап кенә булдык. Буламажы пешерелми калган дигәч тә йөрәкләрем жу итеп киткән иде, Ходаем. Күрәчәгемә генә булган икән, Әйдә, хуш киләсең, Нәгыймә абыстай. Килүең, китүең юк. Исәнме, кызым Гөлҗиһан? Исәнме? Бер фатиха. Илаһи амин. Аллаһ акбар. Кешенең бер чыгы чагында һаман килеп кышыбыршып йөреп булмый шул. Ни хәлсең әле, кызым? Нишләп кенә торасың? Исән сау гына торасыңмы? Хафалана торгансыңдыр ахыры. Ябыгып та киткәнсең.
Ey, Нәғима абыстай, ничек итеп хафаланмыйсың да инде. Ирең Мәскәүдән күчтән әшләр бүләкләр алып кайта дип көтеп торган вакытта, сумашушный булып кайткач, ничек итеп хафаланмыйсың да, Нәғима абыстай? Әле инде мин әйтәм, акчасын алдырмый кайткан булса, бер хәл булган булыр иде. Шунда әле гомер итәргә, көн күрергә сумабыз бар дип торыр идең. Менә әле Мәскәүлеләр килеп, кибетендә пишәтләп алганнар. Сираҗетдинне докторга да күрсәтәбез дип әйтәләр ди. Әгәр дә чын-чынлап акылыннан шашкан булса, бераз ишкиткә белән килешербез дип әйткәннәр ди инде. Соң инде, Нәгыймә абыстай, әгәр ул чынлап акылдан шашмаган булса, урамга чыгып, утын тиягән вагоннарга утырып йөрер идемени соң? Эй, шул кызым, ей шул, бер дә генә акыллы кешенең ише түгел инде. Соң инде. Әле менә бер көн син теге беләсеңдер инде Хәмди Мәфтухасын. Шуның ашна атлы бер кызы бар. Шул кыз урамнан узып бара икән, Сираҗетдин шуның каршына килеп басканда, син кем кызы буласың? Бик матур кызың икәнсең, мин сине үземә кече хатынлыкка алам дип, юлымдан туктаткан. Ул инде анасына кайтып сөйләгән. Анасы тагы жүләр нәрсә шуңа ышана куйган. Эй, Ходаем. Бай кеше бит, сыраса нишләп бирмим, бирәм. Һәйбәт, яхшы атларга утырып, рәхәтләнеп йөрерди. Мин әйтәм, жүләр, син шул сүзгә ышандыңмы? Ул бит акыллы кеше түгел, жүләрләнеп сөйли. Аның хатыны Гөлҗиһан синең асмаңнан 1000 өлеш артык. Синең 100 асмаңны бәреп егар дидем. Туктале, Нәгыймә абыстай, кайсы Хәмди Мәфтухасын әйтәсең соң син? Ой Алла, син Хәмди Мәфтухасын белмәскә. Менә тагы алар бит синең әтиләрең күршесендә, Шупра Йосыф йортында түбәнидә фатир торганнар иде. Эй, әҗәткана, шулаймыни? Уф, Аллам, Сираҗетдинне башларына чәйнәп яксыннар. Шул җүләр белән тормаса, миңа ир биткәнмени дөньяда. О, шуны бик китерсәләр менә иртәгә үк аерылырмын да китәрмен. Тәмам туеп биттем, Нәгыймәстан. Тәмам туеп биттем инде менә. Бер көнне шулай каршыма килеп утырды да, алгар моны әйдә уйнап җибәрде. Мин җүләр, шул җүләрнең сүзен тыңлап алып гармония башладым. Шундан соң бу миңа әйдә җырлап та җибәрде. Мин җырламагач, менә тотынды биергә, ул бии Нәгыймә абыстай. Мин куркып гармонымны ташлап качтым. Күзләре акайып, авызыннан төкректер чәчелгәнче бийде. Эй, Раббым, зинһар өчен бирсеннәр кызларын шул җүләргә. Шуннан башка ир биткәндер инде кызларына дөнья йөзендә. Эй, Раббым. Мин шуны әйтәм, юкка җүләрләнеп, үзегездән кешелек килдереп алайтып йөри күрмәгез ди. Эй, бирсеннәр, Нәгыймә абыстай, бер дә исем китми. Минем бер генә дә сүзем юк. Гомеремдә мин аңардан нинди рәхәт күрдем соң, нинди рәхәт. Анысы шулай да инде. Шулай булса да, кызым, бер иргә чыккан шуның белән торган яхшы. Әле соң нишләргә торасыз? Biraz ышкыртып караганыгыз юкмы? Юк, шул юк. Бәлки ялга кушса, сәламәтләнеп тә китәр. Әле менә сезгә шуны әйтергә дип килгән идем. Нурый хаҗиларга читтән бик зур бер ишан килгән ди. Шул эше бик тә шифалы ди инде. Ышкырткан кеше бер дә файда күрмәй калмый ди. Әле менә әллә кемнең генә хатын әйттеләр. Ул да ышкырткан икән, тамам терелгән ди. Мин Нәгыймә абыстай хәзер ни дип әйтергә дә белмим. Тәмам башым чуалган. Әле инде менә Мәскәүлеләр белән килешергә йөриләр. Шулар белән килешеп, эшләр уңайга китсә, тагын нәрсә дә булса уйлап карарбыз инде, Нәгыймә абыстай. Ишектән Җамали, Камали, Сираҗетдин, Закир һәм Мөхәммәтҗан килеп керәләр. Сираҗетдинне урындыкка утырталар. Әйдә. Ой, Алла, кайттылар. Закир, Мөхәммәтҗан, сез шунда Сираҗетдинне яхшы гына караулап утырыгыз. Бер җиргә дә чыгып китмәсен. Килен. Сез дә бераз күз кулак булыгыз. Әйдә, Камали, без кибеткә төшик. Анда теге доверенныйлар безне көтеп тора торганнардыр. Аларны монда алып килербез. Әйдә, киттек. Гарафига да әйтергә кирәк, ул да килсен. Ул аның юлда ничек таланганын күргән кеше, бәлки файдасы тияр. Әйдә, киттек. Әйдә, мен әйдә. Утыр. Нәгыймә абыстай, әйдә, менеп карап төшмисеңме? Шулай дисеңме, кызым? Әллә мин әйтәм, бераз эшкереп баксаң, файдасы тимәс иде микән? Ярар.
La havle ve la kuvvete illa billahi veliyyil azim. Менә инде Нәгыймәстай, аның хәле шул инде. Я ул шулай башын артка сала да көне буе йоклап утыра. Ай. Я булмаса сикереп торып утыра да нәрсәләр язарга тотына. Ай. Өстәл өстенә менеп утыра да әллә ниләр мыгырдап укырга тотына. Менә инде көне буе шул җүләрне саклап утыр инде Нәгыймәстай. Ай. Әгәр гомер буена шулай дивана булып калса, аның белән ничекләр гомер итәрсең Нәгыймәстай җаным. Талый! Инде талый утыр дин. Аузу биллаhi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la Хәлең бер дә яхшыдан түгел. Бу кишкә булганда хәлең бер дә яхшыдан түгел. Ичмасам байлыгы бар чагы булса байлыгы бар дип түзеп торыр идең. Соң инде. Байлыгы да булмагас, бер дә яхшыдан түгел инде. Син кызым бер дә хафал алма. Әне менә теге әллә кем җүләр Йосыф хатыны бар бит әле. Шуның акча иреннәр акча белән калды да, менә дигән яшь егеткә кияүгә чыкты. Vallahi tutuguz din. Ana bitti Nәгыймәстайны. Әйдә Нәгыймәстайны теге якка чыгып Садык хәрәп кенә итте без. Ой. Талый. Otur. Divana. Talay. Jüler. İtersin ana jüler. Üz faydasına kelgen ol bir de jüler түгел. Divana. Bir kunni menga almashtirga deb 25 tanka akça bergan edi. Шул вакытта мен biraz батырып калыйм әле дип bir işlikni кесәгә яшергән идем. Хәзер сизде. Каякча талыйлар дип каравыл кычкыра башлады. Талый дивана утыр. Талый. Акчасы булгач баргандыр шул. Акчасы булса, авыстайны алудан мин дә качмас идем. Мин дә бик шибәр егет. Авыстай каткыш түгел. Акчасы булгач, аның белән торырга мөмкин. Акчасы булгач ярап торыр иде әле. Шулай бит. Акча бит минем айтылды. Беләсеңме, миңа акча кирәк. Жалунин аласы иде. Бу җүләрне көтеп торсаң анда жалуни алганчы сакалыңа карар. Минем үземнең дә жалуни алганым юк. Кичә Җамалы абзыйдан сораган идем. Сезнең ябык кибетегез өчен мин нишләп сезгә жалуни түләп торыйм? Абзыйдан сорагыз ди. Әсү мин каян алыйм? Мин каян балыйм? Җамалы абзыйдан сорыйм да, әгәр ул бирмәсә, ташлыйм да чыгып китәм. Беләсәң эшлә. Сине тотып тора алмыйм. Доверенныйлардан 4 кеше доктор, Җамали һәм Гарафи килеп керәләр. Айда, Василий Дмитриевич. Айда, пожалуйста. Рәхмәт. Пожалуйста. Менә утырыгыз. Рәхмәт. Туктагыз әле, Җамалетдин Гилаҗетдинович. Башта Сираҗетдин Гилаҗетдинович белән күрешергә кирәк. Здравствуйте, Сираҗетдин Гилаҗетдинович. Здравствуйте. Кулыңны бир. Здравствуйте. Талай! Мөхәммәтҗан. Әйт әле. Шәй китерсеннәр. Юк. Кирәк түгел. Biz işimizni bitiramiz da. Hadi gidemiz. Карагыз әле. Әллә нишли? Зарар юк, ул һәр вакытта шулай. Ah bişara. Менә без хәзер барыбыз җыелган чак. Сез тагын бер сөйләгез әле. Вакыйга ничек булган? Менә ничек булган? Ул безгә сөйләнеп йөргән иде. Мин фәләнчә көн Мәскәүгә барам дип. Мин аңа әйттем, тукта, бераз сабыр ит. Кибеттә мал бик аз калды. Күп нәрсәләрнең төрләре беткән дип. Шуннан соң мин бер сүз дә әйтмәдем. Ул да китеп барды. Ул акчаны үз янына алып киткән икән. Минем аннан да хәбәрем булмады. Хәтта мин аның күпме акча алып киткәнен дә белмәдем.
Соңыннан телеграм келгәч, киленнән ишеттем. 49 мең диде. Килнегез аны кайдан белгән? Үзе әйткәнме? Юк, үзе әйтмәгән. Ул шыгар алдыннан аягын шишенеп, кәгазь акчаларны балтырына шырнап, аягын киенгән. Киленегез мондамы? Аннан сорап карасак ничек булыр? Юк, ярамый. Хатын кешегә ирләргә күрергә шәригать ни билит. Сырасыннар. Безгә кеше хакының бер тиене дә кирәге юк. Сырасыннар. Мөхәммәтҗан, бар әйт әле, абыстан монда кирсен әле, шахыр. Хәзер генә чыгып кирсен әле. Жара, абыстай. Нәрсә бар, абзый? Менә килен. Булар Мәскәүдән килгән доверенныйлар. Синнән сорамакчы булалар. Нәрсәне? Сиражетдиннең акчасын. Нинди акчасын? Югалткан акчасын. Ой, Алла. Мин аны кайдан алып бирим инде, абзый? Туктагыз әле сез, Җәмалетдин Гилаҗетдинович. Сез сорый белмисез. Так. Менә нәрсә, абыстай. Сез Сиражетдин Гилаҗетдиновичның үзе белән акча алып киткәнен белдегезме? Белдем. Ул аны кайсы кесәсенә салып алып китте? Бер кесәсенә дә салмады. Иң әүвәл менә шушында утырып аякларын шишенде, аннан соң шылгау белән акчаларын шылгады да читекләрен киенде. Сез ул акчаларның нинди икәнлекләрен күрдегезме? Күрдем. Нинди акчалар иде? 5 йөзлекләр иде. Ул акчаларны кайдан алып чырнады? Менә банкадан алып кайтты да шушы сумкасына алып чырнады. Аягын киенгәч, иде озактырдымы? Юк, озак тормады. Атка утырып вокзалга төшеп китте. Әфәнделәр, сез дә бер нәрсә сорап карамыйсызмы? Юк. Ярый, абыстай, рәхмәт. Башка сорый торган сүз юк. Ярый, бар килен, бар. Үзе аңлашак, бар. Ярар. Ну, әфәнделәр, ни дисез? Минемчә, буларның әйткән сүзләре дөрес шикелле күренә. Банкның кассиры да һәммәсе 500 тәңкәлекләр бирдем дигән иде. Минемчә дә дөрес. Ну, Җәмалетдин Гилаҗетдинович, сүзегезне сөйләп бетерегез. Аннан соң ни булган? Аннан соң ни булганын бик яхшы белмим. Менә Гарәфи, аның белән бер поездда барган кеше. Эшне бик яхшы белә. Безгә телеграмманы да ул бирде. Алай икән, бик яхшы. Алай булса, сез Гарәфи әфәнде, эшнең ничек булганын безгә сөйләп бирегез әле, Biz onun bilen vokzaldan kuzgalıp gittik. Yolda bik yakşı vardı. Hatta bir priksetkide pirefledik de. Şundan Sirajettin dışqa çıkıp krimel deyip dışqa çıkıp gitti. Tüm bek karanlıydı. Poyuz pullum kodum baraydı. Şundan Moskovga jiterek poyuz bir istansiyaya to'xtadi. Ondan tağın kuzgalıp gitti, ondan tağın to'xtadi, ondan tağın kuzgalıp gitti, ondan tağın to'xtadi, ondan tağın kuzgalıp gitti. Yaxşı. Şu, qaradı, Muhammadjon. Şundan men qo'rqib Sirajettinni izlarga chiqib ketdim. Bediref eshigim borib tortib qaradim. Bediref bitmaydi. Bediref yonida 2 kishi bosib turalar edi. Hem Bedirefdagi kishi uzoq turdi deb suvganar edi. Shunda bir konduktor o'tib boraydi. Tegi kishilar konduktorga jalva berdilar. Konduktor stansiya turganda ikkinchi bir konduktor bitlab ketgandir deb Bedirefni oshib kirdi. Oshib kirsa, ne ko'zimiz bilan ko'rik. Sirajettinning bo'riklari kalapushlar tushgan, jilanlar kamzullar solingan, shitiklar solingan. O'zi bilmay xushdan ketib yotaydi. Mana ko'rgandan so'ng mening yuragim dip etib ketdi. Konduktorda kinazni talagan ekan dedi. Tag'ay!
Qarali, Muhammadjon, Zokir, qarag'iz o'zim. Doktor efendi, yordam edin. Tinchlik efendiler. Tinchlik. Rahim itib bir shu proyektni salqin suga manib ketiramiz hali. Biroz hal oldira kerak bo'lar. Ondan so'ng tomirlarini tekshirib qararmiz. Shulay. Mana shul keyincha biroz hal olsin hali. Siz zinhar efendiler chetkara ketib turasiz. Yangadan ko'zini ochib jibarib sizni ko'rib qo'rqib qolmasin. Yaxshi. Rahim itigiz. Shulay. Mana hozir tomirlarini tekshirib qarayıq. Шул арада Сираҗетдин бик кечкенә итеп бөкләнгән 500-лекне докторның кулына кыстыра. 500 тәңкә синеке. Алайкан. Сизелде. Бек шабақылдан шашқан екен. Ярый. Миңа барыбер. Әфәнделәр. Дөрес. Эш бик өметле түгел. Акылына бик зур зарар килгән. Бик зур. Хатта гадәттән тыш бер вакыйга булганда гына кинәт акылына килмәсә, дава белән генә терелтергә зур өмет күренми. Тынычланыгыз, әфәнделәр, тынычланыгыз. Мин сезгә хәзер бер дава язып бирәмен. Ул шул даваны эчкәч бераз тынычланыр. Шулай да, әфәнделәр, бөтенләй үк акылына килергә өмет бик аз. Доктор әфәнде, әгәр ул шулай гомер буе дивана булып калса, аның белән ничекләр гыфыр итәрмен икән мин, Ходаем? Тавышыгызны чыгармагыз. Авыру янында елаган тавышны чыгарырга ярамый. Ул аның кайфын гына боза. Белмәссең, бәлки Ходадан вагъда җитсә, тирелеп тә китәр. Дөньяда төрле вакыйгалар була. Менә бер вакыт, әфәнделәр, шундый кеше акылыннан шашкан. Ничә еллар буена үзен-үзе белештермичә йөргән. Бер вакыт шуларның йорты яна башлаган. Шуннан ул кешенең 6-7 яшендә кичкенә кыз баласы ут камырга якынлашкач, бала бик каты аш аваз белән кычкырып җибәргән дә, шул тавышка әлеге кеше йокысыннан уянып китеп, котышкыч пожарны күреп, кыз баланы кычагына алган да ут эченнән чыгып та җибәргән. Шулай итеп баланы янудан коткарган һәм үзе дә яңадан гакылына кайткан. Hey, Ходай безгә дә шулай ярдәм бирсә иде. Илаһым, үзең ярдәм бир. Доктор әфәнде, алайса сез Сираҗетдин әфәнденең акылына зарар килү хак дисез? Анда һич бер шик-шөбһә юк. Алай булгач, безгә әфәнделәр эшкә тотынырга кирәк. Сез ни дисез? Мин риза. Без дә шуны уйлап тора идек. Җәмалетдин Гилаҗетдинович, сез нинди фаразда? Без нинди фаразда булыйк? Доктор әфәнде әйтә, Сираҗетдин Гилаҗетдинович гакылга килерлек түгел ди. Шулай булгач инде ул моннан соң сату итә алмас. Кибеттәге бармалын, йортларын сатырга кирәк тә, шуның белән бурычларын түләргә кирәк. Ул ни дигән сүз? Ничә еллардан бирле бер тиен калдырмый түләп килгән фирманы шулай итеп тармар итмәкче буласызмы? Сез соң нишләмәкче буласыз? Менә сезнең белән килешсәк, агайны икебездән беребезне опекун итеп куярбыз да, әүвәлегечә сату итә биребез. Сез соң ничек итеп килешмәкче буласыз? Белмим, ничек килешергә. Соң сез күпме бирмәкче буласыз? Белмим. 50% бирерсезме? Ул ни дигән сүз? Аның йорты залу, кибетендә малы юк, акчасы урланган. Анысын һәммәсен дә беләбез. Сен шулай булгач, ни өчен 50% сорыйсыз? Аның кибетендәге бар малын сатып бетерсәгез дә 10%-тан артык җыя алмассыз. Соң сез күпме бирмәкче буласыз? Күпме дип? 10% биребез. Аны да инде тик барган киенә фирманың эше туктамасын дип кенә бирәбез. Алай бик аз.
Әфәнделәр, бер генә минутка килегез. Ну, сез ни дисез? Ну, Җәмәлетдин Гилаҗдинович, менә нәрсә? 15% бирерсез. Аннан да ким булганда иптәшләр риза булмыйлар. Ихтиярыгыз. Biz artık bir almıyoruz. İndi nice yıldan birlik kilgen firmini bitiresiz iken hayırlı bulsun. Алай булса, менә нәрсә? 10%-ның һәммәсен дә иртәгә биреп бетерергә дип, кулыгыздан подписка бирәсезме? Камали, синдә иртәгә 6000 тәңкәләп акча булырмы? Калган яртысын мин табам. Яхшы, ярар булыр. Димәк, алай булгач, сез риза? Риза. Ну, доверенныйлар, сез дә ризамы? Риза. Алай булса, мин акытны язам. Менә сезгә үзебезнең 120 мең сум алачагыбыз бәрабәренә 12 мең сум алырга риза булуыбызга распискалар. Рәхим итеп, һәммәгез дә шуңа кул куегыз. Шулай, яхшы. Сез дә рәхим итегез. Так, шулай. Менә бусы сезгә, ә бусы безгә. Яхшы. Хәерле сәгатьтә булсын. Ну, Җәмәлетдин Гилаҗдинович, инде эш бетергәнлекнең сыйы сездә. Әйдәгез. Рәхим итегез, барабыз. Пожалуйста. Әфәнделәр, сезгә минем бер сүзем бар. Әгәр дә минем сүземне тотсагыз, хәзерге көндә 2 кешегә сез бик зур файда китерә аласыз. Ничек итеп? Бердән сез авыруны терелтә аласыз, икенчедән миңа бик зур шөһрәт була. Ничек итеп? Кызык. Хәзер генә минем башыма бер уй килде. Сезнең кайсыгызда булса да 4 дәнә 500 сумлык акча бардыр бит. Бар, миндә дә бар. Камали, синдә дә бар. Минем берәү бар. Рәхим итегез, әфәнделәр. Рәхим итегез. Шулай, хәзер миңа калын гына итеп 4-кә бүлеп төрелгән чуар кагазлар китерегез. Хәзер китерәм. Шулай. Сез нишләмәкче буласыз? Мин аңламыйм. Хәзер бераз гына сабыр итегез. Хәзер күрерсез. Моналар шулай итеп төрҗигәле. Шулай. Сез әфәнделәр зинһар читтәрәк итеп торыгыз. Менә бу пичмакка бер дә дәшмичә тыныгызны да чыгармагыз. Сираҗетдин! Менә Сираҗетдин әфәнде, сезнең югалган 49 мең тәңк акчагыз табылды. Сираҗетдин акчаларны алып контор өстәленә йөгерә. Өстәл эченә салып бикләп, ачкычны ала. Ничек уставый Камали, артист кына буласы калган. Сираҗетдин әфәнде, бу кем? Бу абзаң, күрешегез. Абый, Исәнмени? Исән кайттыңмы? Исән сау гына кайттыңмы, Никәш? Хатынын чакырыгыз. Исән сау кайттыңмы, энем? Исәнме дим? Ey Allah'ım, dirilgen. Монысы кем, танысызмы? Гөлҗиһан! Күрешегез. Ey Xudayım, dirildi bit. Хәмдия, Мәрфуға, самал кыйгыз абзагыз тирилди бит. Сираҗетдин әфәнде, менә инде хәзер сез терелдегез. Сезнең юлда югалган 49 мең тәңкә акчагыз табылды. Сез кем? Мин доктор. Хош. Шул, мин китәм, Сираҗетдин әфәнде. Хушыгыз, Сираҗетдин әфәнде. Хуш. Булар кемнәр? Василий Дмитриевич. Исәнме, саумы? Миңа ник әйтмисезме? Сез дә исәнме? Акча дип килдегезме? Юк. Мин хәзер сезгә акча бирәм. Юк. Сираҗетдин Гилаҗдинович, кирәк түгел. Бирерсез әле. Әйдә, без сезне сыйларга алып барабыз. Шунда сөйләшербез. Ярар, барам. Бар, сез чыга торыгыз.
Bir çağatınız, ben hazır gelip giderim. Sirajettin efendi. Anlaşıldı. Ben sizge 500 tenge. Gülcihan, buyruk bilen yana kiyimlerimni gider. İş pişti. 1 minut içinde 8.000 so'm fayda. Xatınını jiberem, yaş xatın alam, yurt salam, avtomobil alam, tiptiram dünyasından. Sen aytar, mine burigin, mine senin jilerning. Ey Xudayım, o'zi de tirildi, boylığımız da o'zimizda qoldi. Qunaqqa boram, qunaq chaqram, yansın düşmanlarının yuragi. Tiptiram dünyasında. Siz Галиаскар Камалның «Банкрот» исемле пьесасы буенча эшләнгән радиоспектакль тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Сиражетдин Туктагаев, сәүдәгәр; Рафкат Бикшәнтай; Гөлҗихан, Сиражетдинның хатыны, Рәшидә Җиһаншина; Җамалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Гали Надрюков; Камалетдин Туктагаев, Сиражетдинның бер туган кардәше, Газиз Зиятдинов; Хадиша, Сиражетдиннарга белеш тол хатын, Клара Газиз; Нагыймә, имтом итеп бирүче карчык, Галия Нигъмәтуллина; туганым, Гөлҗиһанга кардәш тиешле кешесе, Вера Минкина; Гарифә, Мәликә, кунаклар Гөлсем Исангулова белән Рауза Ахмерова; Мөхәммәтҗан, кибетче, Ринат Таҗетдин; Закир, кибетче, артист Дамир Хайруллин; Гарафи, Сиражетдинның юлдашы, Габдулла Фатхуллин; Гайни Җамал, Флора Хамитова; Василий Дмитриевич, беренче доверенный, Делюс Ильясов; икенче доверенный, Асхар Шакир; өченче доверенный, Бары Ашрапов; доктор, артист Вакил Закиров; кучер, артист Дамир Хайруллин; асрау, Рауза Хайретдинова. Алып барды Мәрьям Арыслан. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.